безне дәвам итәбез. Бүген без изге Болгар җирендәге бер авылда аңлаганыгызча бу археологлар хайван сөякләре чыкты. Һәм берничә шундый тимер хуҗалыгы бирде. Менә егетләр, кызлар нәрсәдер таптылар. Хәзер без дәләр белән аны карыйбыз, нәрсә таптылар икән. Ә бәрәңге каза авыррақмы? Археолог булуы. Сөякләрне менә шулай юалар да әле. Теш чистарта торган щеткалар белән. Матур табигатьтә тыныч кына, әкрен генә казыйсың, эзлисең һәм бер нәрсә өчен борчылырга да кирәкми. Барыгызга да сәлам. Ел гизеу безне дәвам итәбез. Бүген без изге Болгар җирендәге бер авылда. Бүгенге чыгарылышта мин сезне таныштырасым килә бик кызыклы бер хөнәр белән. Инде менә сез аларны монда минем артта күрә аласыз. Аңлаганыгызча бу археологлар. Без бүген алар белән аралашырбыз. Аларның хөнәрләре белән танышырбыз. Киттек. Бездән менә монда кадәр. Безнең егетләр, кызлар кызыганнар. Ә инде бу егетләр, кызлар барысы да археологлар түгел, аларның күбесе әлегә студентлар. Биредә Венгериядан, Ульяннан һәм безнең Казаннан студентлар бар. Алар инде булачак археологлар яки тарихчылар. Шушы егетләр, кызлар арасыннан мин эзләп таптым ике татар егетен. Фазыл һәм Ильяс белән без хәзер сезнең белән танышачакбыз. Нәрсәләр эзлибез моннан? Монда бұрынғы бұрынғы күмі бар мында. Могильник. Әйе. Мында, яғни шу жерде мәйітлер. Әйе. Бұлған кейін жылай таңыз әдір болған. Хайван сүйеклері шықты. Хәм орақ кесеклері. Даған бірінші әрхімдей темір жалға берді. Күрәкләр белән нәрсәтәсез? Әлегә күрәкләр белән бераздан мастерок кистичкалар дип әйттеләр. Әйе, әкренләп дәресләрдә өйрәтәләр иде. Булай ашкып кына утырасың да кистичка белән атылмасын өчен, әйме? Әйе, та булачак бер. Үземнә археолог буларак сынап карарга булдым. Инде монда күреп торабыз, егетләр кызлар эшли. Авыр икән. Бәрәңге каза авыррақмы? Археолог булуы. Археолог булуы авыррақ. Археолог булуы авыррақ. Тегендә болай гына калып була монда. Әлегә тәнәфес игълан ителде. Ильяс белән Фазыл иярсә, мин дә алар белән хәзер барам. Тәнәфес күпме дәвам итә? 15 минут. 15 минут? Ә сез миңа әйтә аласызмы, менә монда нинди аппаратлар тора, монда әле тегем жайланма? Менә бу әйбер спутник белән бәйләнгән. Ә, әлне сәйкерәу. Менә караганда, бу җирләрнең координаталарын билгеләү өчен. Әйе. Сезнең өчен монда төп эш коралыгы зур кирәк һәм кисточкалар. Әйе. Ул кисточкалар кайда? Сез түгәле хәл. Күрсәтә аласызмы миңа берсе? Бирәле. Ал әле, ал. Гади кисточка. Бу, менә койма бый торган. Гади интернетта тотамысызмы монда? Йок, мин тотмыйм. Ничә үткәрәсез вакытны интернетта тотмагач? Бергә үткәрәбез, сөйләшеп торабыз. Ага. Шәкә яңа сөйләшеп торабыз. Ә менә монда бит китә утыру өчен вакыт бик рәт әс. Демәк, буш вакыт әс монда, моңсуланып йөреп булмый. Әйе. Ә озакка килдегезме сез? 14 көнгә. 14? Егетләр, кызлар нәрсәдер таптылар. Хәзер без дәләр белән аны карыйбыз, нәрсә таптылар икән. Менә шундый сөяк. Археологлар көнгә 7 сәгать эшлиләр, аннары инде алар шәһәргә кире кайтмыйлар, көн саен әлбәттә килеп йөрмиләр. Алар торалар менә шундый палаткалы лагерьдә. Мондый палаткалар бик күп.
Инде менә шундый матур табигать кочагындагылар яшәп яталар. Менә монда ушакта ашарга пешә. Ә менә бу инде берничә көн экспедиция вакытында табылган әйберләр. Менә шулайларны җыеп куялар. Камендарлары тиешле җирләргә озаталар. Тезер алдыннан сөякләрне менә шулай юалар да әле. Теш чистарта торган щеткалар белән. Они их моют просто щеткой в воде? Да, или просто щеткой. Нет, нет, просто щеткой в воде. А киләчәктә археолог булырга теләмисез? Мин нык теләгем юк. Ама мин тарихчы бит. Тарихчы белергә кирәк. Әйе, тарихчы шундый әйберләрне яхшы белергә тиеш. Бу бик кызык. Башка хөнәрләр булмый. Әлбәттә, археолог хөнәре дәмия калса, үз плюслары һәм үз романтикасы бар археологларның нерв клеткалары орнында килеш сакланадыр. Чөнки шундый матур табигатьтә тыныч кына, әкрен генә казыйсың, эзлисең һәм бер нәрсә өчен борчылырга да кирәкми.